Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, әссалату вәссәлам Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Әл-Хафиз Каләмуллаһ. Әл-Хаҗил Харамәйн мөфти Габделбари хәзрәт Низаметдин улы Исаев. Коръән Кәрим тәрҗемәсе. Казан 2016 ел. Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Фатиха сүрәсе. Мәккәдә иңгән 7 аят. Рәхмәте чиксез, рәхиме зур булган Аллаһ исеме белән башлыйм. Барлык мактаулар бөтен галәмнең тәрбиячесе, хуҗасы булган рәхмәте киң, рәхиме зур Аллаһка гына хастыр. Сиңа гына гыйбадәт кылабыз һәм синнән генә ярдәм сорыйбыз. Син безне туры юлга күндер. Ул юл шундый юлдыр. Ул юлдагы бәндәләр адашмаган һәм син ачуланмаган, син тәрбияләгән бәндәләр юлыдыр. Бакара сүрәсе, Сыер сүрәсе. Мәдинәдә иңгән 286 аять. Рәхмәте чиксез, рәхиме зур булган Аллаһ исеме белән башлыйм. Әлиф, ләм, мим. Бу китапта шик юктыр. Ул Аллаһтан куркучыларны туры юлга салучы. Ул кешеләр үзләре күрмәгән нәрсәгә ышаналар, намазларын тулысы белән укыйлар һәм без биргән ризыкларның бер өлешен башкаларга тараталар. Алар шундый кешеләр, сиңа иңдергән китапка, синнән элек иңдерелгән китапларга һәм ахирәт булганына ышаналар. Нәкъ менә алар, тәрбиячесе хуҗалары күрсәткән туры юлда булучылар һәм котылучылар да шулар инде. Сиңа ышанмаган кешеләрне куркытсаң да, куркытмасаң да, алар ышанмаячаклар. Аллаһ аларның күңелләренә һәм колакларына мөһер суккан, күзләрендә пәрдә бар, аларга зур газап булачак. Кешеләр арасында шундыйлар бар. Алар Аллаһка һәм ахирәткә иман китердек диләр, ә хакыйкатьтә үзләре иман китермәгәннәр. Аллаһны һәм ышанмаучыларны, мөэминнәрне алдыйбыз диләр. Алар бит үзләрен генә алдыйлар, ләкин моны белмиләр. Аларның күңелләрендә авыру бар. Аллаһ авыруларын тагын да арттырды. Ялган сөйләгәннәре өчен аларга инде әрнетә торган газап булды. Әгәр дә аларга җир йөзендә бозыклык кылмагыз дип әйтелсә, алар без бит төзәтүчеләр генә диләр. Аңлы булыгыз. Алар бозучылар, ләкин моны һич сизмиләр. Әгәр дә аларга кешеләр иман китергән кебек сез дә иман китерегез дисәләр, наданнар кебек иман китерәчәкбезме соң, диләр. Аң бул. Алар үзләре азгын наданнар, ләкин моны белмиләр. Алар әгәр дә мөэминнәргә очрасалар, без иман китердек диләр. Әгәр дә үзләренең шайтаннары белән аулакта калсалар, без сезнең белән, без бары тик аларны мәсхәрә итүче генә диләр. Аллаһ аларны мәсхәрә итә һәм ашыгыч хәлдә чиктән чыгуларына юл куя. Шулар инде туры юл урынына адашуны сайлаучылар. Ләкин аларның бу сәфәрләре файда китерә алмады һәм алар туры юлга төшә алмадылар. Аларның ошашы шул кешенең ошашы кебек. Ул ут яндырды инде, ут тирә-якны яктырткач, Аллаһ аларның яктысын алып, аларны караңгылыкта калдырды, алар күрмәделәр. Алар саңгыраулар, сукырлар, телсезләр, шунлыктан алар кайтачак түгелләр. Яки аларның ошашы күктән төшкән яңгыр астында калган кешеләр кебек. Аларда караңгылыклар, күк күкрәүләр һәм яшеннәр бар. Алар үлемнән куркып, Яшеннән саклану өчен колакларына бармакларын тыгалар. Аллаһ бит ышанмаучыларны һәр яктан күзәтә. Яшен аларның күзләрен чыгара язар. Яшен аларны яктырткан саен алар шул яктылыкка барырлар, караңгыланса туктарлар, Аллаһ теләсә аларның колакларын һәм күзләрен юк итәр иде. Аллаһның һәр нәрсәгә көче җитә. Эй кешеләр! Сезне һәм сездән элеккеләрне яраткан тәрбиячесе, Хуҗагызга гыйбадәт кылыгыз. Шулай булганда гына сезнең чын тәкъва булуыгыз өметледер. Аллаһ сезгә җирне түшәлгән рәвештә күкне түшәк итеп яратты һәм күктән су төшерде. Аның белән сезгә азык итеп төрле җимешләр өлгертте. Шулай булгач, Аллаһка тиңдәш ясамагыз. Сез бит аның тиңдәше юклыгын беләсез. Әгәр дә сез безнең колыбызга Мухаммадка салаллаһу галәйһи вәссәламгә иңдергән нәрсәдән шикләнсәгез, шуның кебек бер сүрә китерегез. Аллаһтан башка ярдәмчеләрегезне дә монда чакырыгыз. Әгәр дә фикерегездә тугры икәнсез, эшләп карагыз. Әгәр дә моны эшли алмасагыз, эшли дә алачак түгелсез. Уттан сакланыгыз. Ул утның ягулыгы кешеләр булачак. Иман китергән һәм изге гамәл кылган кешеләрне асларында елгалар агып торган бакчалар барлыгы белән сөендер. Ул бакчаларның җимешләреннән аларга азык бирелгән саен алар, бу бит моннан элек безгә китерелгән азык диләр. Ул аларга бер-беренә ошамаган хәлдә китерелер. Алар өчен анда пакь хатыннар бар. Алар анда мәңге калачаклар. Аллаһ нинди генә булсын, кечкенәме яки зурмы, аны мисал итеп китерүдән һич тартынмый. Иман китергән кешеләр аның хак икәнлеген, Аллаһтан икәнлеген беләләр. Ә инде ышанмаган кешеләр Аллаһ бу мисаллардан нәрсә теләгән икән диерләр. Аның белән ул күп кешене адаштыра һәм күп кешене юлга сала. Шулай да ул аның белән Аллаһның боерганнарын җимерүче. Кушкан нәрсәләрен тотмаучы, бозыклык кылучыларны гына адаштыра, алар шул зарар китерүчеләр. Ничек сез Аллаһка ышанмыйсыз? Хәлбуки сез үлемнәр идегез. Ул сезне тергезде. Аннан соң сезне үтерәчәк, аннан соң тагын терелтәчәк. Соңыннан аңа гына кайтачаксыз. Ул Аллаһ сезнең өчен бөтен җир йөзендәге нәрсәләрне яратты, аннан соң күккә тотынды, аны җиде дөнья итеп яратты, ул бит һәр нәрсәне белә. Шул вакытны искә төшер. Синең тәрбияче хуҗаң фәрештәләргә мин җирдә бер алышына торган кеше яратмакчы булам, диде. Фәрештәләр әйттеләр, Син җирдә бозыклык кылучы, кан түгүче яратмакчы буласыңмы? Без бит сине мактап, сиңа тәсбих әйтәбез, сине мөкатдәс күрәбез, диделәр. Аллаһ, Мин сез белмәгән нәрсәне беләм, диде. Ул Адәмгә исемнәрнең барысын да өйрәтте, аннан соң аларны фәрештәләр карамагына китерде, аннан соң, әгәр дә фикерегездә туры булсагыз, шуларның исемнәрен әйтегез миңа, диде. Сине бөтен кимчелекләрдән пакълыйбыз. Син биргән белемнәрдән башка һич нәрсә белмибез, син генә бөтен нәрсәне белүче хикмәт иясе, диделәр. И Адәм, боларга шуларның исемнәрен аңлат, диде. Ул аларга исемнәрен аңлаткач, мин сезгә, мин күкләрдә һәм җирдәге күзгә күренмәгән нәрсәләрне беләм, сез ачык эшләгән һәм яшерен эшләгәнне дә беләм, дип әйтмәдемени, диде. Шул чакны искә төшерегез. Без фәрештәләргә Адәмгә баш иегез дидек. Ләкин Иблис тартынды, киреләнде һәм ышанмаучылардан булды. Без, и Адәм, син һәм синең хатының оҗмахта торыгыз, дип әйттем. Ул оҗмахта кайда теләсәгез, шунда яшәгез, ләкин шушы җимешкә якын бармагыз, югыйсә азгыннардан, җәбер итүчеләрдән булып китәрсез. Шул вакытта шайтан аларны котыртты, шулай итеп аларны рәхәттән, нигъмәттән чыгарды, без әйттек, хәзер инде бер-берегезгә дошман булган хәлдә җиргә төшегез. Сезгә җирдә билгеле бер вакытка кадәр калырга һәм аны файдаланырга мөмкин. Адәм үзенең тәрбиячесе хуҗасыннан сүзләр өйрәнеп алды. Шуннан Аллаһ аның тәүбәсен кабул итте. Аллаһ бик мәрхәмәтле, тәүбәләрне кабул итүчедер. Аннан барыгыз да төшегез. Әгәр дә сезгә туры юл күрсәтелсә, минем юлыма иярсәләр, аларга куркыныч та юктыр, алар киенәчәк түгелдер. Безнең аятьләргә каршы булган һәм аларны ялганга чыгарган кешеләр ут әһелләре. Алар анда мәңге калачаклар. И Исраил балалары, мин сезгә биргән нигъмәтләрне исегезгә төшерегез һәм миңа биргән вәгъдәгезне үтәгез. Мин дә сезгә биргән вәгъдәмне үтәрмен. Миннән генә куркыгыз. Үзегездә булган нәрсәләрдән раслап, мин иңдергән нәрсәгә иман китерегез һәм миңа яңадан каршы килүче булмагыз. Минем аятләремне аз акчага алыштырмагыз һәм миннән генә сакланыгыз. Тугрылык белән ялганны бутамагыз һәм үзегез белә торып дөреслекне яшермәгез. Намазны яхшылап үтәгез, тиешле зәкәтне бирегез, рукук кылучылар белән бергә рукук кылыгыз, баш иючеләр белән бергә баш иегез. Үзегез яхшылык оныта торып, кешеләрне яхшылык итәргә өндисезме? Үзегез китап укыйсыз, үзегез аңламыйсызмы? Эшләрегездә түземле, намазны ярдәмче итегез, намаз ул бик авыр эш. Аллаһ хозурына кайтуларын һәм Аллаһка юлыгучыларын искә төшергән нык куркучы кешеләргә генә авыр түгел. Эй Исраил балалары! Сезгә биргән нигъмәтемне, сезне бөтен галәмгә өстен итүемне искә төшерегез. Эй Исраил балалары, сезгә биргән нигъмәтемне, сезне бөтен галәмгә өстен итүемне искә төшерегез. Шул көннән куркыгыз, ул көндә бер кем бер кемгә бер ни эшли алмый. Бер кемнән шәфәгать тә кабул ителми, гафу кабул ителми, алар ярдәм дә алачак түгелдер. Шул вакытны искә төшерегез. Без сезне газапның иң катысын күрсәтә торган, кыз балаларыгызны исән калдырып, ир балаларыгызны Фиргавенгә иярүче халыклардан коткардык. Менә бу тәрбиячегез булган Аллаһ тарафыннан зур сынау, имтихан бар. Тагын шул чакны искә төшерегез, сезнең өчен без диңгезне аердык та, сезне коткардык, Фиргавен халкын суга батырдык, ә сез шуны карап тордыгыз. Тагын шул вакытны искә төшерегез, без Муса белән 40 кичә үткәрергә вәгъдә кылыштык. Муса киткәннән соң сез бозаудан Аллаһ ясадыгыз, һәм бу эш белән сез үзегезгә золымлык иттегез. Бу эштән соң да бәлки шөкерана кылырсыз дип без сезне кичердек. Сез туры юлга төшүегез теләге белән Мусага без китап иңдерүебезне һәм хак белән ялганны аеручы вакытны исегезгә төшерегез. Тагын шул чакны исегезгә төшерегез, Муса үзенең кавеменә: "И минем кавемем, сез бозауны Аллаһ итү белән үзегезгә золым иттегез. Сез Аллаһ каршында тәүбә итегез. Нәфсегезне үтерегез, яхшылыкны арттырыгыз, шул эш сезнең өчен хәерлерәк, диде. Шуннан ул сезнең тәүбәгезне кабул итте. Тагын шул вакытны исегезгә төшерегез. Эй, Муса, Аллаһны ачык күрми торып, сиңа иман китерәчәк түгелбез, диде. Сезне шуннан соң яшен сукты, ә сез моңа карап торасыз. Аннан соң бәлки шөкрана кылырсыз дип, үлемегездән соң сезне терелттек. Сезне без болыт белән күләгәләдек һәм сезгә мән һәм сәлвә иңдердек. Без сезгә ризыкланган һәр төрле хуш нигъмәтләрне ашагыз дидек. Алар безгә түгел, ә үзләренә золым итә торган булдылар. Тагын шул вакытны искә төшерегез. Шушы авылга керегез дә, анда теләгән урында теләгән кадәр ашагыз. Капкадан сәҗдә иткән хәлдә керегез. Һәм синнән кичерүегезне сорыйбыз диегез. Шулай итеп, сезнең хаталарыгызны кичерербез, яхшылар хисабыннан кылырбыз. Ләкин золым итүче кешеләр аларга әйтелгән сүзне башка сүзгә алыштырдылар. Шунлыктан без золым итүчеләргә буйсынудан тартынганлыкларына күрә күктән газап иңдердек. Тагын шул вакытны искә төшерегез. Муса үзенең кавеме өчен су сорады. Без аңа таягың белән ташка сук дидек. Шулай итеп, аннан 12 чишмә ярылып чыкты. Һәрбер адәм үзенең эчә торган урынын белде. Аллаһның ризыгыннан ашагыз, эчегез, ләкин җир йөзендә бозыклык итеп чиктән чыкмагыз, дидек. Тагын шул вакытны искә төшерегез. Эй Муса, без бер төрле ашамлыкка гына түзә алмаячакбыз. Ул безгә җир үстерә торган яшелчәләреннән, кыярыннан, сарымсагыннан, ясмыгыннан, суганыннан чыгарсын, дидегез. Сез яхшырак нәрсәне түбәнрәк нәрсәгә алыштырасызмы? Шәһәргә төшегез, чөнки анда сез сораган нәрсәләр бар, диде. Ул аларга хурлык, мескенлек бәйләде. Алар Аллаһның газабына юлыктылар, шуның өчен Аллаһның аятларына ышанмый торган булдылар һәм пәйгамбәрләрне хаксыз үтерә торган булдылар. Бу хәл аларга каршылык күрсәтүләре өчен һәм чиктән чыга торган булганнары өчен килде. Мөэминнәр дә, яһүдләр дә, христианнар да, саибиннәр дә болардан Аллаһка һәм ахирәт көненә иман иткән һәм изге гамәл кылган кешеләргә тәрбияче хуҗалары каршында әҗерләр булачак. Аларга куркыныч та юктыр, алар киенәчәк тә түгелләр. Тагын шул чакны исегезгә төшерегез. Без сезнең ныклы вәгъдәгезне алдык һәм сезнең өстегезгә Тур тавын күтәрдек. Без сезгә биргән нәрсәләрне ныклап тотыгыз һәм анда ни барлыгын хәлләрегезгә алыгыз, бәлки тәкъва булып китәрсез, дидек. Ә сез моннан соң йөз чөердегез. Әгәр дә Аллаһның сезгә яхшылыгы һәм рәхмәте булмаса, сез зыян итүчеләрдән булыр идегез. Сезнең арагызда шимбә хакында ялгыш фикердә булган кешеләрне сез бик яхшы белдегез. Без аларга кушылган маймуллар булыгыз дидек. Моны без моннан элеккеләр өчен дә, моннан соңгылар өчен дә гыйбрәт булсын өчен һәм тәкъва кешеләр өчен вәгазь булсын дип эшләдек. Тагын шул вакытны исегезгә төшерегез. Тагын шул вакытны искә төшерегез. Муса үзенең кавеменә Аллаһ сезгә сыер бугазларга кушты диде. Алар, син безне мәсхәр итәсеңме? диделәр. Наданнардан булудан Аллаһка сыгынамын мин, диде ул. Алар, син безнең өчен тәрбияче хуҗаңа дога кыл, ул безгә нәрсә, ул шуны аңлатсын, диделәр. Ул карт та түгел, яшь тә түгел, шулар арасында уртача сыер булсын, дип әйтә. Нәрсә кушылган, сез шуны эшләгез, диде ул. Тәрбияче хуҗаңа дога кыл. Аның төсе нинди, шуны безгә аңлатсын, диделәр. Ул әйтә, ул караучыларны исен китәрлек җылт сары төстәге сыер, диде ул. Тәрбияче хуҗаңа дога кыл, аның төсе нинди, шуны безгә аңлатсын, диделәр алар. Ул әйтә, ул караучыларны исең китәрлек җылт сары төстәге сыер, диде ул. Тәрбияче хуҗаңа дога кыл, аның нәрсә икәнен безгә аңлатсын, сыер безгә шикле булып китте, Аллаһ теләсә, без аның юлына төшербез, диделәр алар. Ул әйтә, ул шундый, ул җир сөрә торган һәм иген сугара торган эш сыеры түгел. Сәламәт ул һәм аннан башка һичбер төстә юк, диде ул. Моңа хәзер хакыйкатен ачтың, диделәр алар. Шулай итеп аны багауладылар, хәлбуки андый эшләргә алар якын да килми иделәр. Тагын шул вакытны хәтерегезгә алыгыз. Сез бер кешене үтердегез дә, аның турында талашып киттегез. Аллаһ исә сез яшергән нәрсәләрне китереп чыгара. Сугыгыз аңа бер кисәк белән, дидек без. Әнә шулай Аллаһ үлекләрне тергезә һәм сезгә бәлки аңларсыз диеп дәлилләрен күрсәтә. Бу эштән соң да сезнең күңелләрегез катты. Алар ташлар шикелле, аннан катырак, ташлардан шундыйлар бар, алардан елгалар ага, алардан тагын шундыйлар бар, ярылалар да, алардан су чыга. Аларның тагын Аллаһтан куркып түбән төшә торганнары бар. Аллаһ исә сез эшләгән нәрсәләрдән гафил түгел. Аларның сезгә иман итүләрен тәмгы итәсезме? Хәлбуки, алардан бер фирка Аллаһның сүзен ишетәләр иде, аны аңлаганнан соң аны үзгәртә торган иделәр. Ә моны үзләре белә иделәр. Әгәр алар мөэминнәргә юлыксалар, без иман китердек, диләр. Тәрбияче хуҗагыз каршында аның белән сезнең өскә дә дәлилләр китерсеннәр өчен, Аллаһ сезгә ачык биргән нәрсәләрне аларга сөйлисезме? диделәр. Аллаһ аларның яшергән нәрсәләрен дә, ачык әйткән нәрсәләрен дә белгәнлеген белмиләрме алар? Алар арасында китапны белмичә, бары тик юк-бар ялганнарны гына белә торган, укырга-язарга өйрәнмәгән кешеләр бар. Алар бары тик уй белән генә эш итәләр. Ул кешеләргә хәләкәт һәм үкенеч. Куллары белән китапны язалар да, аннан соң аның бәрабәренә дә акча сатып алу өчен бу Аллаһ тарафыннан диләр. Хәләкәт, үкенеч аларга. Куллары язган нәрсәләре сәбәпле кәсеп иткән нәрсәләре арасында хәләкәт һәм үкенеч аларга. Тәмуг уты безгә бары санаулы көндә генә тиячәк, диләр алар. Әйт аларга, сез бу турында Аллаһтан вәгъдә алдыгызмы? Алай булганда, Аллаһ вәгъдәдә туры, боза торган түгел, әллә сез Аллаһ өстенә үзегез белмәгән нәрсәләр сөйлисезме? Юк, алай түгел. Берәү явызлык кәсеп итсә һәм аның хаталары чорнап алса, ул кешеләр инде ут ияләре. Алар анда мәңге калачаклар. Иман китергән һәм изге гамәлләр кылган кешеләргә килгәндә, шулар инде оҗмах ияләре. Алар анда мәңге калачаклар. Тагын шул чакны исегезгә төшерегез. Без Исраил балаларының вәгъдәсен алдык. Аллаһтан башкага гыйбадәт кылмассыз. Ата-анага, якыннарга, ятимнәргә, мескеннәргә яхшылык кылырсыз. Халыкка яхшы сүз әйтерсез, намазны тулысынча укырсыз, малыгыздан зәкят бирерсез диеп. Ләкин сезнең шуннан соң бик азларыгыз гына кире кактыгыз, сез шулай кире кагучылар. Тагын шул вакытны исегезгә төшерегез. Сез бер-берегезнең каннарын түкмәссез, бер-берегезне йортларыгыздан чыгармассыз дип ныклы вәгъдәгезне алдык. Моннан соң сез үзегезнең өстегезгә шаһит булган хәлдә моны тәкрар кылдыгыз. Моннан соң сез үз-үзегезне үтерәсез. Үзегездә булган бер фәкыйрьне илләреннән чыгарасыз. Аларга каршы гөнаһ һәм золым белән бер-берегезгә ярдәмләшәсез, әгәр дә сезгә әсирләр килсә, сез аларны бүлеп азат итәсез. Моннан соң сез үз-үзегезне үтерәсез. Үзегездә булган бер фәкыйрьне илләреннән чыгарасыз. Аларга каршы гөнаһ һәм золым белән бер-берегезгә ярдәмләшәсез, әгәр дә сезгә әсирләр килсә. Сез аларны бүлеп азат итәсез. Хәлбуки, аларны чыгару сезгә харам кылынган нәрсә. Китапның кайбер җиренә иман китерәсез, кайбер җирләренә каршы төшәсезме? Сезнең арадан моны эшләгән кешеләрнең җәзасы дөнья тормышында хурлыктан башка нәрсә түгел. Ә кыямәт көнендә алар газапның иң катысына юлыгачаклар. Аллаһ бит сез эшләгән эшләрдән гафил түгел. Дөнья тормышын ахирәт бәрабәренә сатып алучылар шулар инде. Шуңа күрә алардан газап җиңеләйтеләчәк түгел һәм аларга ярдәм биреләчәк тә түгелләр. Без бит Мусага китап бирдек. Һәм аның артыннан бер-бер артлы пигамбәрләр җибәрдек. Мәрьям улы Гайсәгә ачык дәлилләр бирдек һәм аның мөкатдәс рух белән куәтләдек. Мәрьям улы Гайсәгә ачык дәлилләр бирдек һәм аны мөкатдәс рух белән куәтләдек. Сезгә сезнең күңелләрегезгә ярамаган нәрсәләр белән пигамбәр килгән саен инде сез уйланып аларга каршы төшә торган булдыгыз. Шулай итеп бер фәкыйрьне ялганга чакыра торган, ә бер фәкыйрьне үтерә торган булдыгыз. Безнең күңелләребез пәрдәләнгән, диделәр алар. Безнең күңелләребез пәрдәләнгән, диделәр алар. Юк, аларның карышуы сәбәпле Аллаһ аларны ләгънәт итте, шунлыктан алар бик аз иман китерделәр. Аларга Аллаһ тарафыннан үзләрендәге нәрсәләрне раслый торган китап килгәч, аңа кадәрле карышкан нәрсәләрдән өстен булуларын сорыйлар иде. Инде үзләре белгән нәрсә килгәч, аңа каршы килделәр. Шулай карышучыларга Аллаһның ләгънәте булачак. Үзенең кулларыннан кемне тели, шуңа үзенең яхшылыгы белән иңдерүенә көнләшеп, Аллаһ иңдергән нәрсәләргә ышанмау, аның бәрабәренә үзләрен сату начар нәрсәләрдән инде. Шулай итеп алар ачу өстенә ачу белән кайттылар. Каршылык итүчеләргә хурлыкка төшерә торган газап булачак әле. Әгәр аларга Аллаһ иңдергән нәрсәгә иман китерегез дип әйтелсә, үзебезгә иңдерелгән нәрсәгә иман китерәбез диләр. Аннан башкасына ул гәрчә хак булса да, алардагы нәрсәне раслаучы булса да, каршы киләләр. Әгәр дә мөэмин икәнсез, ник моннан элек Аллаһның пигамбәрен үтерә идегез? Муса бит сезгә ачык дәлилләр китергән иде. Мусадан соң без бозауны иләһ ясадыгыз. Муса бит сезгә ачык дәлилләр китерә иде. Мусадан соң сез бозауны иләһ ясадыгыз. Сез үзегез бит золым иттегез. Тагын шул вакытны исегезгә төшерегез. Без сезнең ныклы вәгъдәгезне алдык һәм сезнең өстегезгә турны күтәрдек, без сезгә китергән нәрсәне ныклап тотыгыз һәм ишеттегез. Без сезгә китергән нәрсәне ныклап тотыгыз һәм ишетегез, дидек. Ишеттек һәм карыштык, диделәр алар. Аларның каршылыгы сәбәпле аларның күңелләре бозау белән сугарылды. Әгәр мөэминнәр икәнсез, нинди начар нәрсә, ул эшкә кушкан сезнең иманыгыз. Әйт аларга. Әгәр Аллаһ каршында ахирәт йорты башка кешеләргә булмыйча, сезнең өчен генә булса, үлемне теләгез, сүзләрегездә туры булсагыз. Моңарчы аларның куллары эшләгән нәрсәләр арасында алар гомергә аны телиячәк түгел. Аллаһ залимнәрне бик яхшы белә. Аларны син кешеләрнең иң комсызы итеп, хәтта мөшрикләрдән дә комсызрак табарсың. Аларның һәрберсе 1000 ел гомер итүне сорый. Аның озак яшәве аны газаптан ераклаштырмаячак. Аллаһ алар эшләгән нәрсәләрне күрә. Әйт аларга: Берәү Җәбраилгә дошман икән, ул бит аны Аллаһның кушуы буенча, аңа кадәр булган элеккеге нәрсәләрне раслаган, дөресләгән хәлдә мөэминнәргә туры юл һәм сөенеч итеп синең күңелеңә иңдерде. Кем дә кем Аллаһка, аның фәрештәләренә, расүлләренә, Җабраилгә, Микаилгә дошман булса, ул Аллаһка дошман була, чөнки Аллаһ карышучыларга дошман. Без бит сиңа ачык аятьләр иңдердек, ул аятьләргә тик фасикълар гына карыштыр. Без бит сиңа ачык аятьләр иңдердек, ул аятьләргә тик фасикълар гына карышыр. Аллаһ белән гәхет ясаган Аллаһ белән гәхет ясаган саен алардан бер фирка аны боза торган булды. Юк, аларның күбесе иман китерәчәк түгел. Аллаһ тарафыннан аларга үзләрендә булган нәрсәне раслаучы Расул килде. Китап бирелгән кешеләрдән бер фирка Аллаһның китабын артка ташладылар. Әйтерсең, аны белмиләр дә. Алар Сөләйман пәйгамбәр заманында шайтаннар укый торган нәрсәләргә иярделәр. Сөләйман бит кәфер түгел иде, ләкин шайтаннар кәфер иделәр. Алар кешеләргә сихер һәм дә Бабил шәһәрендә ике патша Харут белән Марутка өйрәтелгән нәрсәләрне өйрәтәләр. Ул икәү Аллаһ тарафыннан бары тик сынау гына. Шулай булгач, син кәфер булма дип әйтми торган һичкемгә өйрәтмиләр, ә ир белән хатынның арасын аера торган нәрсәне өйрәтәләр. Ә ир белән хатынының арасын, ә ир белән хатынының арасын аера торган нәрсәне өйрәтәләр. Алар үзләренә зарар китерә торган һәм файда бирми торган нәрсәләр өйрәтәләр. Ант итәм. Аны алыштырып алган кешегә ахирәттә өлеш юклыгын алар бик яхшы беләләр. Әгәр дә белә торган булсалар, аның бәрабәренә үзләре саткан нәрсә нинди начар нәрсә бит ул. Әгәр дә алар иман китергән һәм тәкъвалык кылган булсалар иде, Аллаһ тарафыннан булган савап, әлбәттә, хәерлерәк, шуны белсәләр иде. Эй, иман китергән кешеләр! Безгә гадәт ит дип әйтмәгез. Безгә кара дип әйтмәгез һәм тыңлагыз. Карышучыларга рәнҗеткеч газап булачак. Китап әһелләреннән, мөшрикләрдән булган кәферләр сезгә тәрбияче хуҗагыз тарафыннан хәерле нәрсә иңдерелүне яратмыйлар. Аллаһ ул үзенең рәхмәтен теләгән кешегә бирә, Аллаһ зур мәрхәмәт иясе. Без бер аятьне юкка чыгарсак яки оныттырсак, аннан да артыграгын я охшашын китерәбез. Аллаһның һич нәрсәгә көче җиткәнлеген әллә белмәдеңме? Күкләр һәм җир бары тик Аллаһныкы гына, әллә белмәдеңме? Аллаһыдан башка эш башкаручы да, ярдәмче дә юк. Әллә сез Расулегездән моңа кадәр Муса соралган кебек сорау алырга телисезме? Берәү иман китерү урынына инкар итсә, ул туры юлдан адашучыдыр. Китап әһелләреннән бик күбесе аларга хаклык ачылганнан соң көнләшеп, сезне иман китергәннән соң кәфергә әйләнүегезне теләделәр. Сез инде аларны Аллаһ үзенең әмерен китергәнгә кадәр гафу итегез, ташлагыз, Аллаһның бит һәр нәрсәгә көче җитә. Намаз укыгыз, зәкят бирегез. Үзегез өчен изгелекнең кайсын эшләсәгез дә, аның әҗерен Аллаһ каршында табарсыз, Аллаһ бит сез эшләгән нәрсәләрне күрә. Аларның теләкләре, оҗмахка яһүд һәм христиан булган кешеләр генә керә, диләр алар. Аларның теләкләре дә шул, син аларга әйт, Әгәр сүзегездә дөрес булсагыз, дәлилегезне китерегез, дип. Юк, оҗмахка керәчәк кеше яхшы итеп йөзен Аллаһка юнәлтсә, аларга инде куркыныч та юк, алар кайгырачак та түгелләр. Үзләре китап укучы була торып, яһүдләр, христианнар юлы дөрес, алар юлы бер нәрсә дә түгел, диләр. Шулай ук китап белмәгән кешеләр дә шул рәвешле сүз әйтәләр. Алар шикләнә торган нәрсәдә кыямәт көнендә алар арасында Аллаһ хөкем итәчәк. Аллаһының мәчетләрдә аның исемен әйтүдән тыйган һәм дә аларны җимерергә кушкан кешедән залимләр кем булыр? Әнә шулай алар Әнә шулай аларга анда бары курыккан хәлдә керергә кирәк. Аларга дөньяда хурлык инде, ахирәттә аларга зур газап булачак. Әнә шулай аларга анда бары курыккан хәлдә керергә кирәк. Аларга дөньяда хурлык инде, ахирәттә аларга зур газап булачак. Көнчыгыш һәм көнбатыш бары Аллаһныкы гына. Шуңа күрә кайда юнәлсәгез дә Аллаһның йөзе шунда булыр. Аллаһ белүче, киң күңелледер. Алар Аллаһның баласы бар диделәр. Аллаһны андый сыйфаттан пакъларга кирәк. Күкләрдә һәм җирләрдә булган нәрсәләр аныкы гына, барысы да аңа гына буйсыналар. Күкләрне һәм җирләрне башлап яратучы Ул. Әгәр дә бер эшне эшләргә кирәк булса, аңа бул дип әйтү җитә, шунда ук була. Белми торган кешеләр, Аллаһ безнең белән сөйләшә иде, яки безгә берәр дәлил килсә иде, диләр. Шулай ук элеккегеләр дә алар сүзенә охшаш сүзләр әйттеләр. Аларның күңелләре бер-берсенә охшаган, чынлап аңлаучыларга без аятьләрне яхшылап аңлаттык. Без сине сөенеч бирүче һәм куркыныч салучы итеп хаклык белән җибәрдек, тәмуг әһле турында син җаваплы түгел. Аларның диннәренә иярми торып, яһүдләр дә, христианнар да синнән риза булачак түгелләр. Туры юл, Аллаһ юлы, дип әйт. Әгәр дә сиңа бирелгән белемнән соң аларның теләгенә иярсәң, сиңа Аллаһ тарафыннан эш алып баручы да, ярдәмче дә юк. Кемнәр китап иңдерелгәннән соң аны укып, аңа ышансалар, шулар мөэминнәр. Кем дә кем ышанмый, алар хәсрәттә булучылар. И Исраил балалары! Сезне галәмнәрдән өстен кылганымны исегезгә төшерегез. Шуңа күрә бер кем бер кемгә бер төрле дә ярдәм итә алмый торган һәм тәүбә кабул ителми торган, аңа шәфәгать тә файда бирми торган көннән сакланыгыз. Ибраһим пигамбәрне тәрбиячесе Аллаһ берничә сүз белән сынаган, ул аларны тулысынча үтәгән вакытны искә ал. Мин сине халыкка җитәкче итәчәкмен, диде. Ибраһим пигамбәрне тәрбиячесе Аллаһ берничә сүз белән сынаган, ул аларны тулысынча үтәгән вакытны искә ал. Мин сине халыкка җитәкче итәчәкмен, диде. Ибраһим, Минем нәселемне дәме? дип сорады. Аллаһ, Минем ярдәм залимнәргә тими, дип әйтте. Тагын шул чакны хәтереңә ал, сезгә Кәгъбәне халык өчен, барып кайту өчен тынычлык урыны итеп кылдык. Ибраһим пигамбәр аяк баскан урынны үзегезгә намаз укыла торган урын итегез. Ибраһим белән Исмәгыйльгә минем иемне таваф итүчеләр өчен, анда торучылар өчен һәм рукуг, сәҗдә кылучылар өчен тазартыгыз дип куштык. Тагын шул чакны исеңә төшер. Ибраһим пигамбәр: Эй тәрбиячем Аллаһ! Моны тыныч шәһәр ит һәм аның халкын Аллаһка һәм ахирәт көненә иман китергән кешеләрне җимешләр белән ризыкландыр, диде. Аллаһ кәфер булган кешеләрне дә ризыкландырачакмын, бераз файдаландырачакмын, диде. Аннан соң аларны ут газабына дучар итәчәкмен, диде. Никадәр начар кайтачак урыннары. Тагын шуны исеңә төшер. Ибраһим белән Исмәгыйль Аллаһның йортының нигезен күтәрделәр. Эй, безнең тәрбияче хуҗабыз, син бездән кабул ит, син ишетүче һәм белүче, диделәр. Эй, Аллаһ, Син безне сиңа буйсынучылардан кыл, безнең балаларыбыздан да сиңа буйсынучы өммәт булыр һәм безгә гыйбадәт урыннарыбызны күрсәт, безнең тәүбәбезне кабул ит, син бит тәүбәләрне кабул итүче рәхимле. Әй Аллаһ, аларга үз араларыннан расул җибәр. Ул аларга синең аятьләреңне укыр, аларга китапта булган хикмәтләреңне өйрәтер һәм аларны ул паклар, чыннан да син хөрмәтле, хикмәт белән эш кылучы. Ибраһим диненә үзен түбән санаган кеше генә тартылыр. Без бит аны дөньяда сөйләдек. Без бит аны дөньяда сөйләдек, ул ахирәттә изгеләрдән булачак. Шул вакытны исеңә ал. Ибраһим пәйгамбәргә Аллаһ мөселман бул диде. Ул, мин барча галәмне тәрбияче Аллаһка тапшырылдым дип әйтте. Шуның белән Ибраһим пәйгамбәр үзенең улларына тәүсия итте: Эй, минем улларым! Аллаһ сезнең өчен дин сайлады, шулай булгач сез мөселманнар булган килеш кенә үлегез, диде. Якуб пәйгамбәргә дә шулай тәүсия кылды. Якубка үлем килгән чакта син әзерме, диде. Шул вакытта ул улларыннан, Миннән соң нәрсәгә гыйбадәт итәрсез, дип сорады. Синең Аллаңа һәм синең аталарың Ибраһим, Исмәгыйль, Исхакның Алласына, диделәр. Болар үткәндәге халыклар. Аларга үзләре кәсеп иткән нәрсәләре, сезгә үзегез кәсеп иткән нәрсәләр булачак. Алар эшли торган нәрсәләр өчен сез җавап бирмәячәксез. Яһүд я христиан булыгыз, диделәр аларга. Шул вакытта туры юлга керерсез, диделәр. Юк инде, туры булган юл Ибраһим диненә иярәбез, ул мөшрик түгел иде, диделәр. Аллаһка иман китердек. Үзебезгә иңдерелгән Ибраһим, Исмәгыйль, Исхак, Якуб, аларның балалары Муса һәм Гайсәгә, шулай ук башка пәйгамбәрләребезгә иңдерелгән Аллаһ китапларына иман китереп, алар арасында берсен дә аермыйбыз. Без Аллаһка гына буйсынабыз дип әйтегез. Әгәр алар сез иман китергән нәрсәгә иман китерсәләр, шиксез туры юлга төшкән булалар. Әгәр баш тартсалар, ул бит кирелектән генә. Синең өчен аларга каршы Аллаһ җитәкчедер, ул Аллаһ белүче һәм ишетүче. Аллаһ безне матурлау, үзенең дине белән, үзенең матурлыгы белән алдану өстен матурлануга кем бар соң? Без аңа гына гыйбадәт итүчедер. Аллаһ турысында безнең белән талашасызмы? Ул Аллаһ безнең тәрбияче, хуҗабыздыр. Сезнең дә үзегезнең тәрбиячегездер. Безнең үз гамәлебез, сезнең үз гамәлегез. Без аңа гына ихлас баглыйбыз. Әллә сез Ибраһим, Исмәгыйль, Исхак, Якуб һәм аларның балаларын яһүдләр яки христианнар дип әйтәсезме? Сез күбрәк беләсезме, Аллаһмы? дип әйт аларга. Аллаһтан килгән шәһадәтне яшергән кешедән дә залимрәк кем бар? Сез эшләгән эшләрдән Аллаһ гафил түгелдер. Болар инде үткән халыклар. Аларның үзләре кәсеп иткән нәрсәләре үзләренә, сезнеке үзегезгә булачак. Алар эшләгән нәрсәгә сез җавап бирмисез. Акылга җиңелләр моңа кадәр юнәлгән кыйблаларыннан аларны нәрсә дүндерде, диячәкләр. Син аларга көнчыгышта, көнбатышта Аллаһыныкы дип әйт. Ул теләгән кешесен туры юлга салачак. Шуның кебек бит сезне халыкка шаһит булуыгыз өчен, ә Расулның сезгә шаһит булуы өчен урта өммәт иттек. Син аңа юнәлтә торган якны кыйбла итсәк, моны без пәйгамбәргә иярә торган кешеләрне артына чигенә торган кешеләрдән аеру өчен генә эшләдек. Ә ул эш Аллаһ туры юлга салган бәндәләрдән башкаларга бик авыр булды. Аллаһ сезнең иманнарыгызны һич тә бушка җибәрәчәк түгелдер. Аллаһ кешеләрне үтә кызганучы бик рәхимледер. Йөзеңнең күккә таба юнәлүен без күрәбез. Шулай булгач, сине үзең яраткан кыйблага юнәлдерәчәкбез. Йөзеңне хөрмәтле мәчет ягына таба юнәлдер. Кайда гына булсагыз да, йөзләрегезне аңа таба юнәлдерегез. Китап бирелгән кешеләр аның хак икәнен, Аллаһтан икәнен бик яхшы беләләр. Аллаһ алар эшләгән эштән гафил түгел. Китап бирелгән кешеләргә барлык дәлилләрне китерсәң дә, синең кыйблаңа иярәчәк түгелләр. Син дә аларның кыйбласына иярәчәк түгелсең. Аларның берсе икенчесенең кыйбласына иярәчәк түгелләр. Әгәр дә син сиңа белем бирелгәннән соң да аларның теләкләренә иярсәң, ул чакта син чиксез залимнәрдән булачаксың. Китап бирелгән кешеләр улларын ничек танысалар, пәйгамбәрне дә шулай ук танырлар. Алардан бер фирка белә торып, хакыйкатьне нык яшерәләр. Хаклык Аллаһтан килә, шулай булгач син шик тотучылардан булма. Һәрбер өммәтнең аңа изен юнәлтерә торган кыйбласы бар. Шулай булгач, яхшылыклар эшләүдә ярышыгыз. Кайда гына булсагыз да, Аллаһ сезнең бу эшегезне бер җиргә китерер. Аллаһның бит һәр нәрсәгә көче җитә. Кайда гына чыксаң да, йөзеңне хөрмәтле мәчет ягына юнәлдер. Кайда гына булсагыз да, йөзләрегезне аңа таба юнәлдерегез. Аллаһ сез эшләгән эшегездән гафил түгел. Кайда гына чыксаң да, йөзеңне хөрмәтле мәчет ягына юнәлдер. Кайда гына булсагыз да, йөзләрегезне аңа таба юнәлдерегез. Кешеләрнең сезгә каршы дәлилләре булмасын өчен моны эшләдек. Әмма үзләренә золымлык итүчеләр сезгә каршы сөйләсәләр, алардан сез курыкмагыз. Шуның белән бергә сезгә булган нигъмәтләрне төгәлләр өчен һәм дә сезнең туры юлга күнүегезне теләп, без моны эшләдек. Без сез укый торган аятләребезне, сезне паклый торган һәм китап хикмәтне, моңа кадәр сез белми торган нәрсәләрне сезгә өйрәтә торган пәйгамбәр җибәргән идек. Шулай булгач, мине искә төшерегез. Мин дә сезне искә төшерермен. Миңа ризалык белдерегез. Карышучы булмагыз. Эй, иман китергән кешеләр! Эшләрегездә түземлек һәм намаз белән ярдәм сорагыз. Аллаһ бит түземле кешеләр белән бергә. Аллаһ юлында үтерелгән кешеләр турында алар үлекләр дип әйтмәгез. Алар тере, тик сөйләшмиләр. Без сезне бер төр нәрсәләр, куркыту, ачлык, нәфесләрегезне үтереп һәм җимешләрнең кимү белән сынаячакбыз. Сабыр итүчеләргә син сөенеч бир. Алар шундый кешеләр, аларга берәр кайгы килсә, алар без үзебез дә Аллаһыныкы һәм шул Аллаһка үзебез дә кайтачакбыз дип әйтерләр. Аларга Аллаһ тарафыннан төрле ярлыкау һәм рәхмәтләр булачак. Әнә шулар инде туры юлга төшүчеләр. Сафа тавы белән Мәрва тавы Аллаһының хикмәтләреннән. Берәү Кәгъбатуллаһны хаҗ кылса, кирәк гомрә булсын. Бу урыннарны таваф кылганда һич гөнаһы юктыр. Берәү үзлегеннән яхшылык кылса, Аллаһ шөкрана итүче һәм белүчедер. Шундый кешеләр без иңдергән тугрылыкны ачык бәян итә торган китапны ачык белдергәннән соң яшерсә, болар инде Аллаһ та ләгънәт иткән һәм ләгънәтчеләр дә ләгънәт иткән кешеләр. Ләкин тәүбә иткән һәм дә үзләрен төзәткән, ачык салган кешеләрнең тәүбәләрен кабул итәчәкмен. Мин мәрхәмәтле, тәүбәләрне кабул итүче. Шунда кешеләр инкар иттеләр һәм инкар иткән килеш үлделәр, әнә шулар Аллаһның, фәрештәләрнең һәм бөтен кешеләрнең ләгънәте төшәргә тиешле кешеләр. Ләгънәттә мәңге калачаклар, аларның газаплары да җиңеләйтеләчәк түгел һәм аларга михнәт тә биреләчәк түгел. Сезнең Аллаһыгыз бердер, аннан башка Аллаһ юктыр. Рәхмәте чиксез, мәрхәмәте зурдыр аның. Күкләрнең, җирләрнең яратылуында, кичә-көндезләрнең бер-бер артлы килеп торуында, кешеләргә файда китерә торган көймәләр белән диңгезләрдә йөзүләрдә, Аллаһның күктән су төшереп, үлемнән соң аның белән җирне терелдерүендә һәм анда һәр төрле хайваннарны таратуында, җилләрне истерүдә, күк белән җир арасында буйсынып торган болытлар да фикер йөрткән кешеләргә күп дәлилләр бардыр. Кешеләрдән шундыйлар бар. Алар Аллаһтан тыш үзләренә тиңдәшләр тоталар. Аларны Аллаһны сөйгән кебек сөяләр, ә иман иткән кешеләр Аллаһны тагын да ныграк сөяләр. Әгәр дә золым итүче кешеләр газапны күргән чакта Аллаһның каты газап итүче икәнлеген белсәләр иде. Шул чакта газап күргән хәлдә иярүче кешеләр ияргән кешеләреннән бизәрләр һәм болар арасында элемтә өзелеп бетәчәк. Шуның белән бергә ияргән кешеләр, Әй, безгә кайту булса иде! Бездән ничек алар бизделәр, без дә алардан шулай бизәр идек, диярләр. Менә шуның өчен Аллаһ аларга үз гамәлләрен хәсрәт итеп күрсәтә, алар инде тәмуг утыннан да чыгачак түгелләр. Әй, кешеләр! Җирдә булган нәрсәләрдән кайберләрен хәләл күреп ашагыз. Шайтан адымнарына иярмәгез, ул бит сезгә ачык дошман. Шайтан бит сезгә бары тик начарлык, кабахәтлек эшләргә, Аллаһ өстенә үзегез белмәгән сүзләрне әйтергә куша. Әгәр дә аларга Аллаһ иңдергән нәрсәгә иярегез дип әйтелсә, юк, без ата-бабаларыбыз ни хәлдә булган булса, шуңа иярәчәкбез, диләр. Ата-бабалары бер нәрсә дә аңламый торган булсалар, аларга иярәчәкләрме? Карышучыларның сыйфаты шул кеше сыйфаты кебек. Ул чакыра, кычкыра, Бу чакырудан башка бер нәрсә дә ишетми. Алар саңгыраулар, телсезләр, сукырлар, шуның өчен ишетми. Бу тугрылыкны аңламаучылар өчен мисал. Әй, мөэминнәр! Без сезгә биргән хуш булган ризыкларны ашагыз. Һәм әгәр дә аңа гына гыйбадәт итә торган булсагыз, Аллаһка шөкерана кылыгыз. Сезгә ул үләксәне, канны, дуңгыз итен һәм дә Аллаһтан башка телгә алып суелган нәрсәне харам итте. Әгәр дә берәү үз теләгендә булмыйчы һәм арттырып җибәрмичә ашарга мәҗбүр булса, гөнаһ юктыр. Аллаһ мәрхәмәтле, ярлыкаучы. Китаптан без иңдергән нәрсәләрне яшерә торган һәм сез акчага сата, алыштыра торган кешеләр. Шулар корсакларын тутырып бары ут ашыйлар. Кыямәт көнендә Аллаһ алар белән сөйләшәчәк түгел һәм аларны пакълаячак түгелдер, аларга рәнҗеткеч газап булачактыр. Менә шулар инде тугрылыкны начарлыкка, газапны ярлыкауга алыштыручылар. Аларның тәмуг утына чыдамлыклары искитәрлектер. Бу газап бит аларга Аллаһ китабы хаклык белән иңдерелгәнлектән килде. Китапка карата ике төрле булганнар, бик каршылыклы кешеләр. Йөзләрегезне көнчыгышка яки көнбатышка юнәлдерү ул изгелек түгел. Чын изгелек Аллаһка, ахирәткә, фәрештәләргә, китапларга, пәйгамбәрләргә ышануда һәм малны ярата торган якыннарга, ятимнәргә, мескеннәргә, юлдагыларга, сораучыларга һәм чалу өчен тараткан маллардан зәкят бирүдә, Вәгъдәләшкәндә вәгъдәсен торуда, бигрәк тә каты мохтаҗлык эчендә, каты авыру вакытында сабыр итүчеләр, шулар тугры тәкъва кешеләр. Әй, иман китергән кешеләр, сезгә үтерелгән кеше турында касас кушылды. Ирекле кеше бәрабәренә ирекле кеше, кол бәрабәренә кол, хатын-кыз бәрабәренә хатын-кыз үтереләчәк. Әгәр дә берәү файдасына кардәшенең каныннан бер-бер нәрсә гафу ителә икән, ул вакытта яхшылык белән сорау һәм дә күркәм рәвештә үтәү тиешле. Бу эш Аллаһ тарафыннан сезгә җиңеллек ясау һәм мәрхәмәт итүдер. Берәү шуннан артыкка китсә, аңа Аллаһның рәнҗеткеч газабы булыр. Әй акыл ияләре! Сезнең өчен касаста зур тереклек бардыр, шәят сау, сакланучы булырсыз. Әгәр сезгә үлем килгән чагында ул мал калдырса, сезгә аның ата-анасына һәм якыннарына тугрылык белән васыять итү кушылды. Аллаһтан куркучылар өчен бу бик зур хак булып тора, ягъни ул шулай эшләргә тиеш. Берәү инде ишеткәннән соң моны алыштырса, аның гөнаһы бары тик алыштыручыларга гына булачак. Ул Аллаһ ишетүче һәм белүче. Берәү васыять әйтүченең тугры язуыннан яки гөнаһка төшүеннән курыкса, алар арасын килештерсә, монда аңа бер гөнаһ та юк. Ул Аллаһ ярлыкаучы һәм мәрхәмәтле. Әй, иман китергән кешеләр, сезгә сездән алдагы кешеләргә фарыз ителгән кебек ураза фарыз ителде. Шул вакыт сез Аллаһтан куркучы булырсыз. Санаулы көннәр. Әгәр дә сезнең берәрегез авыру яки сәфәрдә булса, аңа шушы көннәрне шул ук күләмдә башка вакытта тотарга кирәк була. Бик авырлык белән генә тотучылар өчен бер мескенне ашатудан гыйбарәт булган фидия бирергә кирәк. Әлбәттә, берәү яхшылыкны үз ихтыяры белән арттыра икән, ул аның өчен тагын да хәерлерәк. Сезнең ураза тотуыгыз никадәр хәерле булуын белсәгез иде. Рамазан ае кешеләргә туры юл һәм дөреслекне ялганнан аера торган дәлилләре булган Коръән иңгән ай. Сезнең кайсыгыз шул айда әзер булса, әлбәттә ураза тотсын. Әгәр берәү авыру яки сәфәрдә булса, аңа башка көннәрдә шул ук санда тотарга кирәк. Аллаһ сезгә җиңеллек тели, авырлык теләми, боларның санны төгәлләү өчен, Аллаһны олылавыгыз өчен, сезне туры юлга салу өчен, Аллаһка шөкерана итүегез өчен эшләдек. Әгәр дә минем колларым синнән минем турыда сорасалар, син аларга әйт: Мин аларга бик якынмын. Алар миңа дога кылсыннар. Мин шунда ук кабул итәрмен, миңа иман китерсеннәр, шулай булсалар, бары тик туры юлга күнүләре өметле. Ураза кичләрендә сезгә хатыннарыгыз янына бару рөхсәт ителде. Алар сезгә кием, сез аларга кием. Аллаһ сезгә үзегезгә хыянәт итүегезне белде, тәүбәләрегезне кабул итте һәм кичерде. Хәзер инде аларга якынлашыгыз һәм Аллаһ кушкан нәрсәләрне сорагыз. Таңның караңгылыктан хасил булган ак сызыгына кадәр ашагыз, эчегез, аннан соң кичкә кадәр уразагызны дәвам итегез. Әгәр дә мәчетләргә игътикафка керсәгез, бу вакытта хатыннарыгызга якынлык кылмагыз. Бу Аллаһ чикләгән чикләр, шуңа күрә бу хәлдә аларга якын да килмәгез. Моны инде Аллаһ бәндәләренең тәкъва булуларын теләп, үзенең аятләрен белдерә. Үз араларыгызда малларыгызны ярамас, алдау юлы белән ашамагыз. Шулай ук башкаларның малларыннан гөнаһка батып ашау өчен хөкемчеләргә бирмәгез. Сез бит үзегез дә бу эшнең ярамаганлыгын беләсез. Айлар хакында синнән сорасалар, ул ай кешеләр өчен һәм хаҗ кылучылар өчен вакыт булыр дип әйт. Өйләргә арт яктан керү изгелек түгел, ә Аллаһтан курыккан кешенең изгелеге изгелектер. Өйләргә ишекләрдән керегез, Аллаһтан куркыгыз, бәлки котылырсыз. Сезнең белән сугышучыларга каршы Аллаһ юлында сугышыгыз, ләкин чиктән узмагыз, арттырып җибәрмәгез, Аллаһ чиктән узучыларны яратмый. Кайда тапсагыз да, аларны үтерегез, сезне кайдан чыгарганнар, сез дә аларны шуннан чыгарыгыз, фетнә үтерүдән дә катырак. Хөрмәтле мәчет янында сезгә каршы сугыш ачканга кадәр алар белән сугышмагыз. Әгәр сезнең белән сугышсалар, аларны үтерегез. Карышучыларның җәзасы әнә шул. Әгәр тыелсалар, бик әйбәт. Аллаһ гафу итүче, мәрхәмәт иясе. Фетнә беткәнгә кадәр дин Аллаһ өчен булсын өчен алар белән сугышыгыз. Әгәр туктасалар, туктагыз, тыелсалар, сез дә тыелыгыз, чөнки залимнәргә генә тәҗәвез итү ярый. Хөрмәтле ай хөрмәтле ай белән чагыштырыла. Хөрмәт итәргә тиеш нәрсәләрдә тигезлек булырга тиеш. Берәү сезгә тәҗәвез итсә, аңа сез дә Берәү сезгә тәҗәвез итсә, аңа сез дә сезгә тәҗәвез иткәненең мисалы белән тәҗәвез итегез. Онытмагыз, Аллаһтан куркыгыз, белегез, Аллаһ тәкъвалык итүчеләр белән бергә. Малларыгызны Аллаһ юлына инфак кылыгыз, таратыгыз, әмма үзегезне һәлакәткә салмагыз, шулай ук кешеләргә яхшылык кылыгыз, Аллаһ яхшылык кылучыларны ярата. Фарыз булган хаҗ гамәлен дә Аллаһ өчен тулы итеп башкарыгыз. Әгәр кыенлыкка очрасагыз, Кәгъбәгә җибәреләчәк маллардан нәрсәләрегез бар, шуны бугазлагыз. Шул маллар суелачак урынга барып җитми торып, чәчләрегезне алдырмагыз. Әгәр дә сезнең берегез чирле булса, я башында борчый торган нәрсә булса, чәчен алдырса, аңа ураза тоту, я хәер бирү, я корбан чалу кебек фидия бирү тиеш була. Әгәр дә тынычланса, берәү хаҗга кадәр гомере белән файдаланса, аңа нинди тереклек таба алса, шуны бугазлау тиеш була. Берәү әгәр дә шуны тапмаса, аңа хаҗда чагында 3 көн, өйгә кайткач 7 көн ураза тоту кирәк була. Бары 10 көн, болар барысы да гаиләсе. Хөрмәтле мәчеттә булмаган кешеләр өчен Аллаһтан куркыгыз, белегез, Аллаһ каты газап итүче. Хаҗ вакыты билгеле айлардан тора. Әгәр дә берәү бу айларда үзенә хаҗ барырга итсә, хаҗда хатынга якынлашу, сугышу, талашу, бозыклык кылу, кычкырышу юк. Изгелектән ни эшләсәгез дә Аллаһ аны беләдер. Хаҗыгыз өчен юлга азык алыгыз. Азыкның яхшысы сораудан сакланудыр. Эй акыл ияләре, миннән генә куркыгыз.